Күптән түгел Мари Мәнәвес авылында капиталь ремонттан соң авыл халкы өчен фельдшерлык-акушерлык пункты үз ишекләрен ачты. 1993 елда тергезелгән социаль комплекста урнашкан медпункт икенче бүлмәгә күчерелде. Әлеге саулык саклау учреждениесе район җирлегендә 6нчы ел рәттән тормышка ашырылып килгән эшлекле гамәлләр программасы ярдәмендә яңарыш кичерде. Безнең инде бу фапны инде үз көчебез белән, шушында ук безнең реальный дела акчасы да кирип китте. Без монда интерзалар аштырдык. Bütün kanalizatsiялар, bütün электр проводкалар барысы да ачылган. Менә инде яңа кылса да басып торабыз без. Менә инде без үзебез үз көчебез белән, халык ярдәме белән бергәлектә эшләдек инде. Авыл халкы ФАПны тиз арада сафка бастыру өчен тырышлыкларын салган авылдашларына Анастасия Валтиевага, Ильяс Илинбаевка, Николай Айдышевка, авыл биләмәсе хакимияте водителе Ренат Нурлыгаяновка зур рәхмәтләрен белдерә. Зур тәҗрибә иясе фельдшер Анюта Андреева гомерен Мари Мәнәвезлеләрнең сәламәтлеген саклауга багышлаган. Бүген ул 150 кешене хезмәтләндерә, шуларның 20се пенсионер, 37се бала. Әзгәнә детсадта эшләп алдым, бастамакта 6 ел. Әле авылда юк идем. Соннан 83-тә уже детсадтан партком күчерде, фермада профилактория ачылды. 83-нче 14 апрельдән. Шунда күчерде, медик була торып, мен читтән эзләп йөрмәйм дип үзебезнең авыл фермасына. Шунда 10 ел где-то. До 93-го менә ачтылар монда соцкомплекс 93 февральда. Шунда ачтылар да и факт ачтылар инде. Монда иркен җылы, тегәктә җылы җитмәй. Площадьда әзәйбетне. Монда иркен якты. Эшләсе килеп тора. Бик якты, бу якта элекесе битендә икенче якта кояш та төшмәйдер, суык та битендә. Шуңа бу якта бигрәк безгә ошай. Нык көтеп алдык инде без бу фапны. Анюта апа һәрвакыт тыңлай, һәрвакыт кешеләр өчен тырыша. Шуңа без бик зур рәхмәт әйтәбез аңа. Аның вакыты булса да, вакыты булмаса да, вакыт таба инде менә без сорап килсәк. Җылы, якты медицина пункты бар заманча таләпләргә җавап бирердәй итеп эшләнгән. Элекке бүлмә белән чагыштырганда монда күпкә иркенрәк тә. По результатам проведенного капремонта намного увеличилась площадь здания. Это позволило нам организовать прививочно-процедурные кабинеты, кабинеты приема отдельно. Есть отдельный кабинет уборочного инвентаря, санузел, что не было в предыдущем ФАПе. ФАП стал намного просторнее. Яңа тапшырылган саулык саклау пунктына халык күбрәк профилактика өчен генә килсен, авырулар урап үтсен, ашыгыч ярдәм сорап килүчеләр әзрәк булсын дигән теләктә калабыз. Алин Хадимуллина, Илеш телерадиокомпаниясе.